Шатлыклы хатларны укырга никадәр генә ашыксак та, тапшыруга еш килеш кайгылылары да килеп тора. Шуларның берсен күз яшьләре аркылы булса да бүген укып китәсем килә. 1964 елның 15 декабрендә Зур Ширкли авылының олы һәм тату Куликовлар гаиләсе Мөхәммәд Шабый һәм Алия апаның 6нчы балалары булып кызлары Сания дөньяга килә. Язмыш сылтавы буенча безнең энебез Иршатның яраткан хатыны, племянницабыз Алсуның бик азиз әнкәсе булып соңгы сулышына кадәр яшәгән якын кеше безгә әверелде ул. Сания безнең гаиләсе дөрестән дә бик ишле һәм олы булган. Өлкән абысы Юнус, апасы Мөнирә инде бу якты дөньядан мәңгелеккә китеп бардылар. Абысы Мөнир, Мәсүд, Сәдәт, Әлфия, Наил, Наҗия исән саулар Аллага шөкер. Һәммәсе дә үзләренең гаиләләре белән яшәп киләләр. 2021 елның 1 сентябрендә иртә 4 сәгать 10 минутта гаиләбез өчен бик олы кайгылы мизгел булды. Хак Тәгалә мәңгелеккә бездән бик кадерле кешебезне тартып алды. Шул кадәр яшәргә теләгән сөекле безгә әле 57 яшьтә тулып өлгермәгән иде бит. Һәр көнен ул яшәргә теләп үткәрде. Нидер эшләргә, төзергә өлгерергә ашыкты. Гаиләбезгә ул шау шәшкәле май аеның 21 санында 1988 елның килен булып төште. Шул кадәр матур, парлы килеш яшәделәр алар. Ләкин соң сулышларына кадәр бергә булырга язмаган шул күрәсең. Бар көчләрен куеп, алар шул кадәр үзләрен бәхетле булып хис итеп, татлы балалары кызлары Алсуны тәрбияләп үстерделәр. Әмма Сания безгә хыялланган максатларына ирешергә язмаган булган кызганычка каршы. Кыз Алсуының укып бетереп, кияүгә чыккан мизгелендә, күкрәгенә булачак оныкларын кысу бәхетендә татырга язмаган аңы шул. Олы йөрәкле, киң күңелле кешебез социаль эшче булып хезмәт итте. Аның артында карамакта бик күп олы яшьтәге әби бабайлар иде. Ул эшендә яратып йөрде. Һәр карт кырыны да ул үз туганы сыман кабул итеп җылы тәрбияләде. Аны эшендә дә, 17 хезмәттәше дә бик ярата иделәр. Соңгы юлга озатырга да барчасы да килеп җиттеләр. Гомумән аны Шигоны да белгән бар кеше дә соңгы юлга озатырга килделәр. Без аны туган авылыбызга җирләргә дип тулы кортеж белән төзелеп машиналар белән алып киттек. Авылда да мәчет тулы безне бар авыл халкы, ни бар туганнар, дуслар, сыйныфташлары каршы алдылар. Мөселман адәм балаларына артык еларга кушмасалар да, никадәр кайгылы яшьләр түгелгәнен үзебез генә беләбез дигәндәй. Инде яраткан племянницасы, Мәрьям кызы Мәликәнең бу кадәрле үксеп җылавы һаман да күз алдымнан китми. Апасы Сәдәт, җизнәсе Юнус та олы кайгылы хисләрен яшьләре аркылы түктеләр. Бүген 9 октябрь көнне инде Сания безнең мәңгелек йортына китүенә дә 40 көн тулды. Ә без һаман ышанып та җитә алмыйбыз. Гомере буе бер кайчан да сине кире кайтарып җибәрми. Хәленнән килгән кадәр ярдәм итә. Юбилейлар, мәҗлесләр, туйлармы, алар гаиләсе белән иң беренче ярдәмчеләр рәтендә иделәр. Инде аның йортына килеп кергәч тә тырышлыгын күреп була. Шул кадәр чәчкә гөлләр яратканга, аның бар җирдә дә матурлык. Бакчасында хушың авырлык төрле яшелчә, җиләк-җимеш үстерделәр. Вареньемы, тозлы банкалармы дисең, барысында ул үзе хәзерле иде. Ә инде аның пешергән бәлешләре шул кадәр тәмле. Һәр мәҗлес аның кайнар пәрәмәчәләрен ашап та туя алмыйсың иде. Һәр аеттан соң бар ир картәшләр аларга җыелышып, Сания безнең тәмле пәрәмәчәләрен ашарга бара идек. Аның тагын бер олы хыялы шәһәрдә бар җаеда булган фатирда яшәп иде. Аны да ул чынга ашыра алмады. Без бит Хусаин белән аларның беренче өйләнешкән көненнән үк һәр вакыт бергә булдык алар белән. Яшь парлар белән Саратов өлкәсенең Романовка степларын ябыларга киттек. Чөнки анда Иршатны юллама буенча завсклад итеп эшкә җибәргән иделәр. Сания бит ул заман әле бик яшь. Гомердә туган өеннән, әнисе янәшәсеннән чыкмаган кызга мин Алиса апасы беренче дусты да, үз апасы да, әнисе кебек тә беренче киңәшчесенә әверелдем. Шул көннән алып, соңгы минутка кадәр бик тату яшәдек. Соңгы вакытта намазын укырга тотынды. Миңа әйтә торгандыр иде. Менә Алиса апа, савыган да Алла теләсә, 5 вакытын да калдырмыйча укыячакмын дип. Әмма аның өлешенә тигән авыру бик куркыныч һәм җиңеп чыга алмагандай булды. 3 ай барыбыз бергә көрәшсәк тә, тәкъдирендә шуның кадәр генә яшәргә язган булган. Үзенең авыраганын белгәч, Сания Иршат белән кызы Алсуга һәр вакыт бердәм булыгыз дип ялварган. Кияүгә чыкканча әтиеңә таян, аннары кияүне дә үз итеп, тату гаиләгә кертегез дип васыятен биргән.
Әнием, кайнанасы Фәрисе белән Шигонада бер-берсеннән ерак түгел яшәделәр. Бер-берсенә тәмле ризыклар пешерсәләр, киреп чыгып сыйлый иделәр. Инде Мәйсәрә җиңги, Илдус абый кызлары белән, Фәридә җиңги, Сөлман абый, Илдар, Лөкман, Нуриса һәм Илдар балалары белән ераграк яшәсәләр дә, барыбер тыгыз элемтәдә булып, чын тату татар зур мөселман гаиләсе буларак яшәп килделәр. Ике яклап та туган томашалар бик күп. Шуңа инде Сания без авырап киткәч, аларның өйләреннән кеше битмичә барысы да хәл белергә ашыктылар. Барчасына да бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Кайгы ялгызы йөрми диләр шул. Нәк Санияның 7 көнне 9 сентябрьдә абыебыз Сөлманның да үлүенә 7 ай тулды. Шундый кайгыларны артлы-артлы үткәрүләрне бер дошманга да теләмәс идек. Никадәр генә вакыт узса да барыбер якыннарны югалту яралары төзәлми шул. Безнең өчен бик кадерле булган Сания безне юксынабыз. Аның килеп керүен һаман ышанмыйча көтеп торабыз. Сабырлы бир Раббым безгә, зур югалту кичердек. Җир куенына илтеп без газизыбызны күмдек. Синең әмергә берәү дә каршы килә алмас инде. Саниягә бик тә иртә Әзраил көтми килде. Шәй табыны артларына утыргач тынгы баса. Сания без җитми шул, барыбызга булмаса. Ятим калды балакайы, сынды иренең канаты. Туганнары өчен кайгы, сагыш булды бик каты. Кайтарып булмый яңадан, не язганын күрәбез. Син дә безне сагынасың, аны бәгырем беләбез. Үзең таккан пәрдәләрең тәрәзәдә моңсулар. Дус туганнар юксынышып, Саниям авырсулар. Гомеркәйләр ике килми, барыбыз да беләбез. Ләкин никтер кайтуыңны ышанмыйча көтәбез. Тыныч ят син, урыннарың гөл бакча була күрсен. Бүген кырыгын көнендә дугаларыбыз ирешсен. Сагынсак та, юксынсак та Сания без килмисең. Йөрәгебез üzülгәнен бәгыркәем белмисең. Күркле сабырлык сырыйк синнән соң калганнарга, тату булып яшәү язсын бар исән туганнарга. Мәрхүмебез Сания апаның ятар урыны гөлбакча, керәсе урыны җәннәт булсын. Бар якыннарының да кайгысын уртаклашабыз. Алдагы җыр аның истәлегенә дуга булып яңгырасын иде. Ялгызлык җанымны үтсә дә, нуры талай үтсә дә йөрәкне. Өйрәнәм, өйрәтәм үземне, сине сөзедә яшәргә кирәкме. Йөрәктә көтмимен беркемнән, сине сөзедә яшәргә өйрәнәм. Көтмимен беркемнән җылы сүз, тормышка мин шулай көйләнәм. Йөрәктә көтмимен беркемнән, сине сөзедә яшәргә өйрәнәм. Көтмимен беркемнән җылы сүз, тормышка мин шулай көйләнәм. Җанымда, күңелемдә салкынлык, мәҗбүрмен күз яшен тыярга. Канатым кайрылды, нишләтим? Өйрәнәм бәхетле тоярга. Йөрәктә көтмимен
Тормышка мине шулай көйләнәм. Юаныш эзлеймен күңлемә, талпынам очам дип күкләргә. Яшәрмен балалар хакына, нишлисең яшәми нишләргә. Тормышка мине шулай көйләнәм. Йөрәктә көтмимен бер кемнән, синесез дә яшәргә өйрәнәм. Көтмимен бер кемнән җылы сүз. Тормышка шулай көйләнәм. Синесез дә яшәргә өйрәнәм.